Музыкаль тартмачык. Күсе тотушы үзенең сихерле курайында уйнап җибәргәч, күселәр ояларыннан чыгып, аңа иярделәр. Шулай итеп, шәһәрдән бөтенләйгә китеп бардылар. Фу! Оннары нәрсә? Бүтән укый алмыйм. Аяклар арды. Фу! Симка, Нолик, анда нидер кыштырды. Кайда? Әтинең бүлмәсендә. Агач тартмада. Бәлки анда тычкан ияләшкәндер. Дим-Димыч, син монда утырып тор. Без Нолик белән тикшереп киләбез. Әгәр дә чынлап та тычканнар булса, нишләтәбез аларны? Алар бит шундый дәү. Мин сиңа нәрсәгә китап укыдым соң? Курайда уйнап җибәрергә кирәк. Тычканнар качачак. Ә курайны каян алабыз? Ясыйбыз. Ту. Аңладыңмы? Аңладым. Тукта. Якынрак килик. Менә, нәрсә дидем мин сиңа? Китте тычканнар. Әйдә, кайтмасыннар өчен тандыра сызгыртыйк. Әйдә. Сез менә әле монда тавышланасыз. Ой, Дәүтипус, син менә монда. Көне буе эшләргә ирек бирмиләр. Я кемдер капкачны ача, я сез монда. До. Син көйләп тапты ул курайда уйнауны. Син тычканнардан курыкмасын өчен дип. Ой, нинди җайланма бу? Ә сез ничек уйлыйсыз? Кофе тегермәне. Як. Ит тарткыч. Табан кашыткыч. Нәрсә? Ни, табанны кашый торган җайланма. Әйттең сүз. Бу музыкаль тартмачык. Музыкаль тартмалар 200 ел чамасы элек уйлап табылган. Гадәттә, аларның ичендә кыска энәләр кадалган вал була. Ә вал янында төрле озынлыктагы телләрдән торган тарак бар. Телләрен тарткан чакта алар көйле тавыш чыгара. Кыска тел нечкәрәк, ә озыны калынрак яңгырый. Вал әйләнгән чакта энәләр төрле телләрне тарткалыйлар, шуннан музыка барлыкка килә. Шәп! Ә нәрсәсе ватылган? Пружина сычкынган. Аны урынына утыртып куярга кирәк. Я, булышасызмы? Менә хәзер тәртип. Ә музыка нигә уйнамый? Башта пружинаны ачкыч белән борырга кирәк. Дидиш! Мин беләм, кем безгә ярдәм итә ала. Я, Дим-Димыч, нинди җайланма икәнен әйтә аласыңмы? Кофе тегермәне. Ит тарткыч. Әйттең сез, табан кашыткыч түгелме тагын? Алайса нәрсә? Бу ачкыч белән аны борып җибәр, белерсең. Төрле югарылыктагы тавышларның каян барлыкка килгәнен беләсең киләме? Өстәл читенә гади сызгыч куй. Бер башын кысып тот, икенчесен сикертеп җибәр. Өстәлдән чыгып торган өлеше никадәр кыска булса, тавыш та шул кадәр нечкәрәк чыга. Музыкаль тартмачыктагы телләр дә шул рәвештә киләнгән. Кыңгырауларның яңгырашы да шулай. Кечерәк кыңгырау нечкә тавыш чыгара, ә скрипка яки гитарда кыллар тавышы шул кылларның юанлыгына бәйле. Юаннарыннан түбән, ә нечкәләреннән югары тавыш чыга. Кылның ничек тартылуы да мөһим. Гади бау яки резинка ал. Аның бер башын ишек тоткасына бәйлә, ә икенчесеннән тарт. Ирекле кулың белән бауны чиертеп кара. Бау күпме нык тартылган булса, тавыш та шул кадәр югары. Хәтта берәр көй дә уйный аласың. Хәзер аңлашылды. Көйле тартма бу. Тартма түгел, ә музыкаль тартмачык.
Шулай айттым да инде. Ішінде нәрсе бар иде соң? Пружина бар иде. Юк, мен ул турда әйтмим. Анда нәрсе кыштырдаган иде соң? Кыштырдаган? Монысы Дим Димыч. Әйдәле сер булсын. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиле